Bizning bu vaqtda boshqa ketmasin deb, dushanba kundan edek zali büyük kişiler bilan so'rashib olib, deb sizlarga taqdimlar berdi. Meni tarafda da ikki bilan ariza, shunga ko'ra edek o'shanda o'zimizning ishni boshlab Bütün Dünya Tatar Kongressында татар халкының үсеш стратегиясе хакында фикер алышу өчен журналистлар җыелды. Фикерле, милли мәсьәләләрне тирән аңлый торган, инде стратегиягә карата үз фикерләрен моңарчы да җиткергән каләмияләре. Араларында дәүләт басмаларында эшләүчеләр дә, шәхси газетасын чыгаручылар да бар. Милли шура рәисе Васил Шайхразиев түгәрәк өстәл янына җыелучыларны документның эскизы белән таныштыра. Алда торган максат һәм бурычлар хакында сөйли. Республика районнарында узган очрашулардан соң конгресска килгән кызыклы һәм төпле фикер тәкъдимнәренең инде эскизда урын алырга өлгерүе хакында да әйтә. Әлбәттә, очрашуга килгән журналистларның әйтер сүзләре бар. Васил Шайхразиев эскиз белән таныштырганнан соң, алар фикер алышуларга күчте. Мин уйлыйм, теге алга барганда, ниндидер теге өндәмә ул анда ниндидер тискәре эмоция булмаска тиеш. Менә бу сүздә тискәре эмоция бар дип уйлыйм. Булмагач дигән сүз бар. Бер яктан булмагач дигән провокация сүзе ятамында. Татар габитана шундый провокация хас. О аны бераз гына кытырсаң, бераз гына кылларын тартып алсаң, ул үзе селкенеп китер мөмкин. Шуңа күрә миңа калса, менә бу атамада берникадәр провокация бар. Теге үзенә соңгы сорау биреп куя. Шуңа күрә ниндидер тискәре синең эшлек контекстта язылган булса да, мин анда провокация күрәм һәм килесенчә шу провокация бу көндә маркетингны да ничек төзиләр. Әгәр дә маркетингны күзәтеп барсагыз, реклама якларында элегрәк ничектер теге тулы өндәү бар иде, әйме? Хәзер барысы бара провокация белән. Шуңа күрә хәзерге информацион дип әйтегәндә менә метод буларак карасак без аны. Миңа калса провокация үзенекен эшләячәк. Минем әйтәсем килә, бу хактан да провокация монда бар, ләкин бу кабул ителгән слоган түгел. Әле бу башланган. Монда күп әйберләр генә алыштачак, күп нәрсәләр, ләкин без бит инде буш калдыра алмыйбыз. Әйдәгез әле чыгыйк дип. Әгәр дә кеше битараф булып моны сөйли башлый икән, уже әйбәт. Кешегә бу ниндидер мәгънә китергән, ул уяна башлаган. Шундай язмаларда урын алган бер фикер, бу концепцияны эшләүчеләр исемлеге билгеле булды һәм алар арасында ни өчен Башкортстан вәкилләре юк, ни өчен Мәскәү татарлары вәкилләре юк дигән фикерләр яңгырады. Без эшчән группаларга кертмәдек, чөнки безнең эшчән группа көн саен эшли. Бу алар күбесе фәннәр академиясендә, безнең бүтән институтларда хезмәт хакында эшлиләр. Шуңа күрә тагын әйтәсем килә, безнең стратегия язганда без монда дәүләт күләменнән бер тиен дә акча түләмибез. Шуңа күрә һәрбер кеше үз хезмәт хакына яки бушка күңелдән чыгып эшли. Без алабыз кагаз, ручка, блокнот, интернет, ләкин хезмәт хакында сүз юк. Шуңа күрә бөтен нәрсәне уйлап бетереп эшләргә кирәк. Без әйттек инде, бу эшчән төркемнәр Казан тирәсендә көн саен килеп эшләрлек, язырлык, фикер алыштырырлык булсын. Ансы беренчедән, ләкин бу тәкъдимдә мәгънә бар. Мин инде әйттем, без бүтән өлкәләрдәге шушындай теге югары дәрәҗәдә специалистлар безнең бар, экспертлар бар. Без аларны эксперт итеп алачакбыз. Уфа, Мәскәү, Кырым, Төркия, бөтен нәрсә. Эксперт булганда ул инде электрон буенча эш, теге үз вакытларында алар белән фикер алышу, билге кую, тәкъдимнәр ясау ул вакытта һәр вакытта булачак. Бу шигарны инде без карап утырдык, кем мин татар булмагач, сез әйттегез, татарлар арасында башка конфессия вәкилләре дә бар, шулай бит безнең менә православие динен тотучы татарларыбыз да бар. Элегрәк без аларны Крәшин татарлары дип йөрдек. Соңгы 15 елда инде алар бөтен массив күләм мәгълүмат чараларында Крәшин буларак, аерым милләт буларак ничектер менә ассоциироваться итә, русча әйтсәк, бүгенге көндә менә бу катлам халык дип әйтәбез, халкыбыз, алар ни дәрәҗәдә мин татар дип әйтергә әзер. Аларның үзәкләренә мин барып кайттым. Без әйтәбез инде, без бердәм халык һәм шушы стратегиядә барлык татарларның да өлеше бар. Әгәр дә карасагыз, монда кем мин татар, әйме? Татар, Казан татарымы, Сибир татарымы, Астрахань татарымы, Кырым татарымы, Крәшин татарымы, белгән без барыбыз да бер дип әйтәбез. Шуңа күрә без әйтәбез инде, менә мин очрашкан вакытта җитәкчеләр белән бүтән өлкәләрдә дә теге Крәшин татарларының оешмалары бар, монда да бар. Шуңа күрә без бердәм дип карыйбыз һәм
biz bir sostав. Mine bir kata bir şey, mesela bizim hizmet hatalarsiz ödek zeyttiniz. Şu var şeye bizge örnek başkasından örnek deyip onda hatalar. Siz aytasınız mene kayber ürünlerde vejetekçiler 40-60% zakon ötele deyip hesap veretisiz. Mene şunun mekanizmini işlere gerek. O türeler işlerge değil, şu hizmet hataları işlerge değil işler. Mene onu tegayinde mene şu vak deyip aytırga yaramayın. Çünkü tölge hürmet mene şu hizmet hatalardan başlanır. Eğer de bizim şehirlerimizde her bir uyuşmada konstitusiyadaki farklı zakon boyunca iki tilde yazılırga tiyiştigen ilmet noktalar, iki tilde yazılırga tiyiştigen bir katkı, bir bizning yetekçilik tarafından katkı bir ne olsa, hem o hatalar, noktalar, yazılar, hatalar bulmazsa tiyiştigen. Rusça hata yazarga yaramıyor, bir Tatarca yarıyor. Mene tilge hürmet, millete hürmet şundan başlanır. Mene şu eybirlerde de tege vaklanıp meseleni şundan başlara gerektir diyen fikir var bende. Resey kuleminde, Tatarstan'da bizning devlet zakonumuz var. İki devlet tilinde şuna göre biz hazır bugünkü munisipallardan, bizning ministerliklardan, bizning uyuşmalardan, men premier ministri olarak şu zakonni turmuşqa aşırı boyunca alardan talep etem. Hem bizning bo'lgan ilmiy to'xtalarimi, остановкаларымы, биналарымы, бүтән нәрсәләрне игълан итүләрме, сайтларны алып бару, документларны, карарлар кабул итү, бүтүнчә дәүләт телендә эшләргә тиеш. Сезгә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки менә мин үзем 98 елдан бирле татар журналистикасында эшлим. Бер качан да менә мондый составта татар журналистларын күргәнем юк. Сез безне беренче тапкыр җыйдыгыз. Юл картасына ике тәкъдим. Менә татар эшмәкәрләрен аерым туплау буенча пункт бар. Татар авылларында яшәүчеләрне, шәһәр бәлки татар кадрларын туплау буенча да нидер бер пункт кертергәдер. Чөнки гомумән җәмгыятьтә күп кенә өлкәләр татарчалашмаган бүгенге көндә. Журналистларга да кыен, халыкка да кыен ул яктан татар кадрларын туплап, татарның алдынгы кадрларын төрле өлкәләрдән туплап, аларны үзара аралаштырырга кирәк дип саныйм мин. Чөнки аралашканда ниндидер яңа идеялар туа, татар халкы өчен ниндидер яңа файдалы проектлар туарга мөмкин. Менә алдынгы инновацион шушы заманча ниндидер технологиялар татар дөньясына һәм төрле өлкәләргә дә килеп керсен иде. Бу бер тәкъдим. Икенчесе, гаилә дигәндә менә яучылык институты берничек тә күрсәтелмәгән стратегиядә. Миңа калса, яучылык институтын тургызырга кирәк татар дөньясында. Чөнки без барыбыз да беләбез, күп бигрәк тә чит өлкәләрдә яшьләр үзләренә пар таба алмый һәм нәтиҗәдә катнашмыйлар күп туа. Бәлки ниндидер менә шушы яучылар тирәсендә татар аңлы, милли, җанлы, милли рухлы яшьләр тупланса һәм алар өчен ниндидер чаралар оештырылса төрле форматтагы, миңа калса, аның файдасы булыр. Sistem kanaytayım kadr degenden. Kadrdan bigirek әле bizim әле bir bayağı яшьләр темасын күтәрәм мин шул актив татар яшьләре бүгенге көндә җыелып ниндидер фикер аралашу мәйданында юк кебек миңа калса. Әле шәрәк бар иде, клубы, име. Монда миңа калса менә минем кебек, монда гомумән теге иҗат өлкәсенә булса мөмкин. Чөнки актив татарлар һәрбер өлкәдә бар, име. Шулар җыелып, бәлки алардан ниндидер айга бер манда бер вәкил, бәлки шушы сөйләшүләрдән чыккан кайвакны алып җитәкчелеккә җиткерер иде. Ләкин менә шушы яшьләрнең аралашу бүгенге көндә ничектер юк. Бар аралашу, 2-3 кеше җыелады, чәй эчеп утыралар да булды. Ләкин менә шушы клуб форматында, чөнки без беләбез, зыялылар элек-электән шәрык клубы форматында җыелып, алар һәрвакыт аралаша торган булар һәм һәрвакыт җиткерелә торган булалар аларның фикере. Яшьләр дигәндә вакытында үзебезнең яшьләр шуя буенча канатны хәзер ныграк күтәрә башлабыз. Күп кенә өлкәләрдә җитәкчеләрдән аны таләп итәбез. Шул ук вакытта менә безнең күп кенә үткәрә торган конгресс ягыннан чараларның бәлки генә без форматларын үзгәртә башладык. Вакытында өйрәнү буенча, аңлау буенча безнең менә хәзер монда Оренбург өлкәсеннән килде, Башкортстаннан килделәр. Тагын бүтән өлкәләрдән без җыеп җитәкчеләрне экскурсия гына түгел, аларны укыта башладык. Милләт буенча эшләү буенча беренчедән конгресс ничек эшли, үзенең нинди бурычлар куя, булган өлкәләрдә ничек эшләүләр буенча һәм без әйтәбез инде менә яшьләр канаты буенча ныклап эшләтергә телибез, чөнки бу менә Яруллин Табрисның инде иң зур эшләренең берсе.
Hem былтыр biz minglab yaşlarını forumga mında жайгаштым butun dünya ko'lamida. Biz aytdik endi mana Tatar milleti olarak, Tatar kişisi olarak neşe gitip tilni de saqlarga, işlerga da bularga aktiv. Hem min zalga çıkıp kubisi bilen süyüşüp alıp bardım tegen indi. Прямой kontakt bilen. Hem kup kine kelgen yaşlar aytalar bizni tanışırga keldik. Devlet bit күп вакытта uyushtirmay, o'zingga muhabbat topganda kim bilan turga, tege бүтән millet халкы bilan, o'z milleting bilan бүтән нәрсә һәр берсе бәхетле буласы кирәк. Соңыннан гына алайбыз. Шуңа күрә без менә шушы яшьләр канатлары буенча, uyushtirулар буенча ныклап, ул кадрларга да карый, бүтән нәрсәгә дә карый. Аннары бит инде без былтыр беренче тапкыр үткәрдек, үзебезнең беренче мәгълүмат чараларында эшләүче вәкилләребез белән беренче үзебезнең семинарны да birinci tapkır anlatıp, biz şulay işleybiz, şulay işlerge teleriz deyip, şuna göre biz formatlarını alıştırabız. Bizning 16 Mart'ta avul xo'jaligida ishlovchi ishmakarlar bilan uchrashuv bo'lar. 800 lab avul xo'jamdagi ishmakarlarni biz jiyamiz. Birinchidan Tataristondaga bo'lgan o'rnaklarni ko'rsatamiz. Biz vertikal bo'yicha ularni bunda chaqiramiz. Chunki ularni butun sumida kelasi kelar, ishlagan ishlarini ko'rsatasi kelar. Horizontal bo'yicha biz aytamiz, mana Tataristondaga bo'lgan o'rnaklarni ularga ko'rsatamiz. Mana pожалуйста, sen aning o'zingning biznesimda ishlay olasan. Butun narsalar bilan ikkinchi qaraganda biz ularni barsida bir-birisi bilan tanishtiramiz. Agarda sen o'zingning ishingni olib borasing kelsa, sening поставщикларың бар, sening покупательларың бар. Mana Tatar millatlari shu ishmakarlar orasida sen o'zingga garantированный niyat topa olasan. Kollegani ishlab ketarga bo'lar. Shunga ko'ra, mana biz endi shu choralarning ma'nosini o'tkazib, birinchidan o'rganirga tiyishmiz, ikkinchidan anglatırga tiyishmiz, biz narsalardan talab etamiz, uchinchi shu standartlar bilan ishlarga. U vaqtda bizning sifat endi ikkinchi bo'lacak.